Исәнмесез, кадерле дуслар! Здравствуйте, дорогие друзья! Давайте проведем тест. За каждый правильный ответ ставьте себе 1 балл. Здравствуйте! Исәнмесез. Как дела? Хәлләр ничек? Хорошо. Әйбәт. А у вас? Ә сезнең? Отлично. Бик шәп. Вы сегодня отдыхаете или работаете? Сіз бүгін іштеме, яйсә ял итәсезме? У меня сегодня выходной. Бүгін минем ял көне. У меня сегодня рабочий день. Минем бүгін іш көне. А вы? Сіз? Я дома. Мин үйде. Друзья, проверьте себя, сколько вы баллов набрали. Дуслар, әйдәгез әле татарчадан урысчага тәрҗемә итеп карыйк. Һәр дөрес җавап өчен үзегезгә 1 балл куегыз. Исәнмесез? Здравствуйте. Хәлләр ничек? Как дела? Әйбәт. Хорошо. Ә сезнең? А у вас? Бик шәп. Отлично. Сіз бүгін іштәме, яйсә ял итәсезме? Вы сегодня отдыхаете или на работе? Бүгін минем іш көне. Сегодня у меня рабочий день. Ә сіз? А вы? Бүгін минем ял көне. У меня сегодня выходной. Мин үйде. Я дома. Дусларым, үзегезнең җавапларыгызга билгеләр куегыз. Кем нинди билге алган, комментарийларга язып җибәрегез. Рәхмәт җавапларыгыз өчен.